Hayırlı kеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Абзалова, бүгінгі шығарылышта. Тик соңгысы гына булмасын, хөкүмәт ярдәме белән Мөслимдәге 3нче урау юлда төзелеш эшләре бара. Онытырга хакыбыз юк. 22нче июньдә хәтер һәм кайгы көне билгеләп үтелде. Балалар вакытны бушка уздырмый, өлкән сыйныфлар имтихан бирә, нәниләр лагерда ял итә. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Җәй төзелеш ремонтчылары мөмкинлектән файдаланып биналар күлмәк алыштыра. Юллар торышын яхшырту өчен дә кулай вакыт. Мөслимдәге 3нче урау юлда төзелеш эшләре дәвам итә. Моннан тыш районыбызда берничә юнәлештә юллар төзекләндерелә. Шул хакта тулырак алдагы сюжетта. Җирлектә юл эшләре сезоны дәвам итә. Мөслимдәге 3нче урау юлда җәяүләр өчен бордюрлар урнаштырыла. Аннан соң юлчылар асфальтның соңгы катламын җәюгә керешәчәк. Мөслимдә елда күләмле төзелеш эшләре алып барыла. Быел район 20дән артык республика программаларында катнаша. Бу көннәрдә юлчылар 3нче урау юлда бордюр кую белән мәшгуль. Әлеге микрорайонда яшәүчеләр өчен бу күптән көтелгән вакыйга. Тиздән бу юлда 2нче кат асфальт та түшәләчәк. Тротуары сделаем. Забетонировали. Завтра тоже бетон придет, забетонируем. Но в течение недели, может, чуть-чуть плюс-минусом будем заканчивать. Так работа качественная, хорошая. Ремонт эшләрен Татавтодор оешмасы эшчеләре башкара. Төзелеш һәм ремонт эшләрен башкаручылар арасында чит милләт вәкилләре булуына да игътибар иттек. Алар җирлекнең төзек булуына, үзләреннән өлеш кертү алуларына сөенечләрен белдерде. И работаем вот тут, тротуар складываем для удобства народа. Все сделаем, чтобы были люди рады. И, конечно, качественно сделаем, чтобы долго служили. В прошлом году здесь ложили первый слой, а в этом году еще будет слоя 4 или 5 сантиметров. Один слой делают, сейчас тротуар заканчиваем, потом уже второй слой будет здесь. Шөкер, быел да Мөслимдә күләмле ремонт эшләре башкарыла. Үрәзмәт Октябрь юлындагы күперне ремонтлау төгәлләнде. Хәзер биредә асфальтның 2нче катламына юл нигезен әзерләү эшләре бара. Шуңанка авылына керү юлында асфальт салу алдыннан юлны тигезләү эшләре дәвам итә. Алга таба Югары Табын авылында юлны асфальтлау буенча эшләр башланып китәчәк. Быел шундый ук эшләр Котмыш һәм Иске Карамалы авылларында да башкарылачак. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Сәламәтлекне саклау мәсьәләсе һәр вакыт район җитәкчелегенең күз уңында. Бу юнәлештә җирлегебездә эшләүче эшмәкәрләр дә даими ярдәм күрсәтә. Ел саен иганәчеләр ярдәме белән хастаханәгә кирәкле җиһазлар алына. Яңа җиһазларның һәм медицина хезмәткәрләренең авыруларга ничек хезмәт күрсәтүе белән район башлыгы Альберт Хуҗин даими кызыксынып тора. Шушы көннәрдә ул хастаханәгә даими иганәчелек ярдәме күрсәтүче Илгиз Исламов белән берлектә җиһазларның гамәлдә кулланылышын карады. Агромастер җитештерү компаниясе генераль директоры Илгиз Исламов шундый иганәчеләрнең берсе. Ул ел саен район хастаханәсенә яңа җиһазлар алып бирә. Агымдагы елда да ул гомуми суммасы 1 миллион 500 мең сумнан артып киткән яңа җиһазлар алып биргән. Аллаһка шөкер, ел саен Илгиз Зәкиевич үзәк шифаханага ярдәм итеп тора. Быел да берничә позиция оборудование кайтты һәм алар бүгенге көндә уже безнең халыкка ярдәм күрсәтә. Бик кирәкле бер, без бик шат, Илгиз Зәкиевичкә бик зур рәхмәт. Шушы көннәрдә район башлыгы Альберт Хуҗин, иганәче Илгиз Исламов һәм район үзәк хастаханәсенең баш табибы Дамир Сөләйманов яңа җиһазларның ничек эшләүе белән таныштылар. Алар җиһазлар урнаштырылган кабинетларда булып, табибларның фикерләрен тыңладылар, алдагы вакытка планнар белән уртаклаштылар. Общая сумма, благотворительная сумма у нас была порядка 1,5 миллиона рублей. Соответственно, все закупленные медицинские изделия с первого дня их поступления начали уже функционировать непосредственно на благо жителей нашего района. Соответственно, и формирует комфортные условия рабочих мест для наших специалистов. Сегодня мы, соответственно, показали необходимое стоматологическое оборудование, которое поступило, ну и прочие моменты, которые тоже требовали, соответственно, совершенствования. Яңа җиһазлар табибларның эшен җиңеләйтеп кенә калмый, авыруларга вакытында дөрес диагноз куярга һәм тиешле дәвалауны күрсәтергә ярдәм итә. Җирлегебез шундый иганәчеләргә бай булуы белән аерылып тора. Бүген үзәк хастаханәнең торышы, тәэмин ителеше буенча башка күп кенә хастаханәләргә үрнәк булуы районда сәламәтлек саклау тармагына зур игътибар булуына ачык дәлил. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.
Мөслимгә Татарстан Республикасы экология һәм табигый ресурслар министры Озат Җиһаншин килде. Эшлекле сәфәр барышында ул район башлыгы Альберт Хуҗин белән очрашты, сугышчан һәм хезмәт даны мемориал комплексын карады. Ватаныбыз азатлыгы өчен һәлак булган райондашларыбыз истәлегенә чәчәкләр салды. Район башлыгы белән экологик вазгыять турында фикер алышты. 22 июньдә хәтер һәм кайгы көне билгеләп үтелде. 1941 елның бу көнендә Бөек Ватан сугышы башланган. Сугыш миллионлаган кешенең гомерен өзгән, балаларны ятим иткән. 81 ел үтсә дә сугышка бәйле хатирәләр онытылмый, онытырга хакыбыз да юк. Хәтер һәм кайгы көне уңаеннан Мөслимдә узган чаралар турында алдагы сюжетта. Мөслимлеләр сугышчан һәм хезмәт даны мемориал комплексына Бөек Ватан сугышында һәлак булганнарны искә алырга җыелды. Чарада катнашучыларны район башлыгы Альберт Хуҗин сәламләде. Балалар исән сау булсын, хатын-кызлар, әби-бабайлар, өлкәннәр тыныч кына иттереп яшәсен, үз илләрендә беркемнән курыкмыйча матур яшәсеннәр өчен алар шунда сугышка барып, күбесе кызганычка каршы кире борылып кайтмаган. Махсус хәрби операциядә һәлак булган егетләргә орден медальләр тапшырылды. Бүләкләрне егетләрнең якыннары алды. Район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов сугыш китергән авырлыклар турында сөйләде. Сугыштан соң илне төзекләндерү өчен хезмәт куючыларны рәхмәт хисләре белән искә алды. Әбиләр, әниләр тол калганнар. Авылда сугыштан кайткан, гарипләнеп кайткан бабайлар, абзыйлар. Менә шулар тәрбиясендә үстек, шулардан тәрбия алдык. Аларның нинди авыр тормышта яшәгәннәрен тоеп, аңлап яшәдек. Һәм ул безгә дә шулай эләкте. Андый чорны күрергә хәзерге яшь буынга, хәзерге халыкка насип булмас. Шагыйрә Лилия Садриева шигырьләрен укыды. Мөслим гимназиясын тәмамлаган Данияр Кашапов шыгарлыш сыйныф укучылары исеменнән үткәннәрне онытмаска сүз бирде. Бөек Ватан сугышында катнашкан һәм тылда хезмәт куйган әби-бабаларыбызга рәхмәтен җиткерде. Без бүгенге яшь буын сугыш теләмибез. Без бик бәхетле, тыныч, имин, бар шартларда тудырылган мәктәпләрдә укып, белем һәм тәрбия алдык. Безнең алда якты киләчәк. Тиздән төрлебез төрле якларга таралар. Әмма кайда гына булсак та, без тарихны беләбез һәм үткәннәрне онытмыйбыз. Шушы көн җитсә, минем бигрәк тә күңел кузгала. Чөнки ике бабам да бер тапкырда онык сөялмичә яу кырларында башларын салганнар. Аларның да оныклар сөясе килгәндер, балалар үстерәсе килгәндер. Эй бу сугыш, каһәр төшкән сугыш, кем соң искә алыр айвайсыз, күпме ятим тыллар, күз яшьләре, күпме онык үскән бабайсыз. Сугышта һәлак булганнарны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Аннан соң чарада катнашучылар Бөек Ватан сугышында һәлак булганнар истәлегенә чәчәкләр салды. Безнең семья 3-нче сугышта катнаша. 41 елда әти 46 елга кадәр Германиягә кадәр барып җитә сугышта. Икенче сугышны кичерде безнең семья. Афган сугышы, иптәшем сугышта булды 3 ел. Хәзер менә тагын балабыз янды. Бабам Бөек Ватан сугышында катнашкан инде. Хәзерге вакытта менә без шул дошманга каршы сугышабыз инде тизрәк. Бу сугышлар бетсен инде. Кич мемориал комплекста хәтер шәмә акциясе үтте. Район башлыгы хәтер һәм кайгы көненең әһәмияте турында искәртте. Иҗтимагый совет рәисе Рушат Султанов Бөек Ватан сугышына бәйле вакыйгаларны хәтердә тотуның әһәмияте турында сөйләде. Чарада катнашучылар шәмнәрне кабызгач, алардан хәтерлибез, помним сүзе барлыкка килде. Һәркем илкеннәргә тынычлык, иминлек теләде. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Россиядә шаһарлык сыйныф укучылары өчен дәүләт сынаулары бара. 9-нчы сыйныф укучылары өчен төп дәүләт имтиханнары 2 июньдә башланды. Алар 5 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Мөслим районында быел 9-нчы сыйныфны 255 укучы тәмамлый. Имтиханнарның ничек баруы турында Гөлназ Җәлилова белеште. Аттестат алу өчен 9-нчы сыйныф укучылары 4 имтихан тапшырырга тиеш. Әмма билгеле бер уку йортында кайбер һөнәрләрне 2 генә имтихан тапшырып та үзләштерергә мөмкин булачак. Татарстан быел шундый экспериментта катнаша. Укучыларның әзерлегенә килгәндә, әлбәттә инде мин көчле дип әйтәсем килә, 11ләрдә бигрәк тә. 9-нчы сыйныф укучыларына һәм аларның әти-әниләренә бераз имтиханнарга җитдирәк карауны сорар идем һәм чакырыр идем. 10-нчы сыйныфка килүче укучыларга бик нык уйлап, имтиханнар бирү кадәресен анда инде тиешле балл
бюджетка кирүү өчен тиешле бал җыю кадәрсен уйласалар да ярар иде. Сайлап алына торган фәннәр арасында иң популярлары булып география, информатика һәм җәмгыять белеме санала. Төрле фәннәр буенча өстәмә имтихан көннәре 5, 16 һәм 19 июньдә узды. Быел Салау Усмухан мәктәбен 9 классында 4 укучы тамамлый. Рус теле, математика фәннәреннән кала география, информатиканы сайладылар. Балалар һәм әтиәниләр имтиханга әзерләнүгә җитте карадылар. 11 сыйныфны тәмамлаган кызлар егетләр өчен инде сынаулар артта калды. Алар бу көннәрдә бердәм дәүләт имтиханнарының азакы нәтиҗәләрен көтәләр. Зур горурлыгыбыз химия фәненнән безнең бер укучыбыз 100 балга тапшырды. Һәм инде менә әле бүген генә яңа гына кайнар табадан төште 100 балга математика фәнен бер укучыбыз тапшырды. Әлбәттә, горурланабыз, укучыларыбыз белән әтиәниләренә һичшиксез зур рәхмәтебезне җиткерәбез һәм инде коллегаларыма. Алда чыгарылыш сыйныф укучыларын мөмкинлекләргә һәм мөһим карарларга бай яңа тормыш этабы көтә. Мәктәптә алган белемнәре алар өчен киләчәктә уңышларга һәм максатларга ирешүдә ныклы терәк булсын. Барлык кызлар егетләргә үз көчләренә ышаныч, югары нәтиҗәләр һәм сайлаган юлларында зур уңышлар телибез. Гөлназ Җәлилов, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Өлкән сыйныфлар эшли, нәниләр ял итә. Мәктәп яна лагерьлары бу көннәрдә балаларның шат авазларыннан яңгырап тора. Узган атнада Мөслим лицейында да мәктәп яна лагерь эшли башлады. Лицей дәүләт имтиханнарын тапшыру урыны булып тора. Шул сәбәпле лагерь биредә соңрак ачылды. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Дуслык мәктәп яны лагерына 100 бала йөри, 4 отрядта 8 пионер вожатый, иртәнге һәр көнне гимнастикадан башлый. Балалар белән көндә кызыклы чаралар үткәрелә. Алар арасында бәйге конкурслар, әкиятләр дөньясы, топкырлар бәйгесе, спорт уеннары да бар. Иртә без инде беренче зарядка башлаудан башланып китә, ясаудан башланып китә, һәм инде гимн тыңлыйбыз. Балаларның яллары күңелле үтсен өчен һәр көнне инде нинди дә булса көнгә багышлыйбыз. Без балаларның ял көнен бик кызыклы мавыктыргыч үткәрергә тырышабыз. Аларга төрле матур уеннар, спорт уеннарын, музыкаль уеннар, җырлыйлар, бийләр, күңел ачалар. Алар лагерьда булуларына бик шат. Мөслим лицей ишек алдында балалар өчен төрле уеннар оештырылды. Төрле станция һәм мәйданчыкларда балалар хәрәкәтчән уеннар уйнады, әкиятләр күрсәтте, ярышлар уздырды. Укучылар иртәнге ашка кадәр рәхәтләнеп ял иттеләр. Мин Казаннан кайттым, тагын мин Мөслимгә кайттым монда авылга, әбиләремә, җәйгә. Монда без лагерьга йөрибез, монда миңа бик ошый. Монда яңа дуслар таптым мин. Әллә кайларга барабыз, тәмле ашаталар. Беренче көнне стадионга бардык, кичә генә театрга бардык без. Ел саен бу лагерьга үтәм. Көннәр бик матур уза. Мин бу лагерьне онытып калдырмыйчакмын. Лагерьдә бик нык рәхәт, тәмле ашаталар. Уенлар уйнаталар, зарядка ясаталар, биетәләр. Балалар алдагы атнада китапханәдә, батырлар йортына, спорт комплекска, экскурсияга барырга җыена. Җәйге мәктәп яны лагерьларында укучылар вакытны күңелле итеп үткәрүдән тыш белем тәрбия дә ала. Лицейда мәктәп яны лагерьлары белән параллель рәвештә хезмәт лагерьлары да үз эшчәнлекләрен дәвам итә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Алга таба, юлларда техника саны елдан-ел арта кебек, хәзер гүзәл затлар да машина иярли. Автоледи бәйгесе дә шуны истә тотып уздырыла. Ул быел 17нче тапкыр үтте. Бәйгене Юл иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе ДАСАФ бүлеге белән берлектә оештырды. Анда безнең иҗат төркеме дә катнашты. Бәйсезлек яратучы, мөстәкыйлькә омтылган кызлар үзләренең осталыкларын ДАСАФ оешмасында сынаудан башлады. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү елда хатын-кызлардан моннан берничә ел элек тапшырган имтиханнарын исенә төшерә. Район җирлегендә бу автоледи ясай үткәрелеп килә. Монда бик күп хатын-кызлар катнаша. Хатын-кызлар өрелдә йөргәндә бар ирата Кореяларның бөтен документы тәртиптә булалар. Реминнәре тагылган була. Алар юлларда тәртиплерәк йөриләр хатын-кызлар. 2010 елда правага укыдым да мин. Ничектер өрелдә йөрисе килә бит, бар машина алдык та без. Шуннан бирле хәзер берәр көн өрелдә йөрмәсәм, уже нәрсәдер җитмәгән кебек инде. Автоледига мине кемдер чакырды бугай, 5-6 ел гына катнашам инде. Стимул инде барыбер кагыйдәләрне белергә кирәк. Ничек мин беләм микән?
дұрыс йөрим микән мин дип. Кичәгенә кенә күрдем объявлениены. Кызыклып китте дә үземә. Булай 18 ел рульдә. Машина йөртү осталыгын сынау Дасаф полигонында узды. Руль артында кызлар үзләрен бик иркен тоттылар. Әлеге төр сынауда бер генә конкурсант та хата җибәрмәде. Автоледи конкурсында быел беренче тапкыр катнашырга килдем. Инде минем водительский стаж инде 15 ел, 2011 елда правалар алган идем. Хәзер инде юл йөрү кагыйдәләре елдан-ел яңара. Бу безгә кирәк икән. Күптән кабатлаган юк. Рульда инде көндә йөрелә. Безнең инде монда елда катнаша торган кызлар да бар. Быел инде менә яңа ягына беренче тапкыр катнашучылар да бар. Кызлар инде обычно чакыргачтан куркалар. Юл йөрү кагыйдәләре теорияны белмәбез дип. Монда килгән кызларны инде без бик батырлар дип саныйбыз. Конкурс нәтиҗәләре буенча Зәлия Ибраһимова җиңүче булды. Зәлиянең бу бәйгедә беренче мәртәбә генә катнашуы һәм җиңү яулавы түгел. Бәйгедә катнашкан бер генә гүзәл зат та бүләксез калмады. Барлык катнашучыларга юл иминлеге дәүләт бюджет учреждениесенең мактау грамоталары һәм кыйммәтле бүләкләре тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Өлкәннәр Сабантуйын үткәрү традицияга әйләнде. Районыбыз өлкәннәре бу атнада бәйрәмгә җыелды. Сабантуй та тарих атасында үтте. Апа-абыйлар милли гырыф-гадәтләрне яңартып, гармунга җырлап биеп күңел ачты. Бәйрәмгә район башлыгы Альберт Хуҗин да килгән иде. Бәйрәмне гармунчы ир-егетләр ачып җибәрде. Дәртле көйләргә кушылып биюче апа-абыйларның тормышны яратулары йөзләренә чыккан. Күренеп тора, бәйрәмне оештыручылар аны истә калдырырлык итеп үткәрү өчен көчләрен кызганмаганнар. Тагын елдагыча үзебезнең бәйрәмебезгә җыелдык. Бу көнне инде көтеп алабыз. Чөнки монда бөтенебез бер төсле, һәрберебезнең проблемалар бер төсле. Күңел ачабыз матур итеп, сөйләшәбез, бәйрәм итәбез, җырлыйбыз, бийбез. Ак буйларын ямларга ел сайын киләбез, бәйрәмне ямлыйбыз. Нык күңелле була бәйрәм. Сезгә барыгызга да сәламәтлек, озын гомер, әле карт дип тормагыз, бөтен уеннарда катнашыгыз. Сәламәт булыгыз. Бу бәйрәм элеклектән төрле яшьтәге, төрле һөнәр ияләрен, төрле милләт һәм дин вәкилләрен берләштергән. Ветераннарның Сабан туе аеруча күңелле үтә. Сабан туйга ерак авыллардан да килүчеләр бар иде. Мәйдан шат авызлардан яңгырап торды. Без менә Мөслимебездә бик рәхәт яшибез. Өлкән буында, яшьләрдә, эшләүче хезмәткәрләребездә, килгән кунакларыбызда һәрвакыт рәхмәтле булып китәләр Мөслимгә. Менә бүген Мөслимнең тагын бер күркәм бәйрәме. Өлкәннәр Сабан туе, хөрмәтлеләр Сабан туе. Бик матур әзерлек белән үтә. Көрәшәбез дә, йөгерешәбез дә. Каршы алгач, Озна кайдан килгән кешене Сукаеш авылыннан ömür boyu dost булып яшәгән моряк белән аларда кунак булып утырып күңел ачып монда килдек. Районыбыз җитәкчеләренә, ветераннар советына бик зур рәхмәт. Безне ел сайын шушылай олылыклап, зурлап, бәйрәмгә чакырганнар өчен без инде үзебезнең ансамблебез белән җыр белән килдек, җыр бүләк итәрбез. Дөньялар тыныч булсын, дөньялар имин булсын, сугышлар тизрәк бетсен, күкләр аяз булсын, барыбыз да исән-сау булып, исән-сау яшәргә язсын. Өлкәннәр рәхәтләнеп биеде дә, җырлады да. Төрле бәйгеләрдә көч сынашып, район һәм республика күләмендә җиңү яулаган ветераннарга район һәм республика ветераннар советының рәхмәт хатлары, истәлек бүләкләре тапшырылды. Уен бәйгеләрдә катнашырга теләүчеләрнең күп булуына да игътибар иттек. Кул көрәше, капчык киеп йөгерү, кашыкка йомырка куеп йөгерү, оркан тартышу ярышларын һәркем кызыксынып карады. Сабантуйда халык туйганчы күңел ачты, иркенләп ял итте. Киләчәк көннәргә җитәрлек көч туплады. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимләр спорт ярата. Спортның нинди генә төрләре белән шөгыльләнми райондашларыбыз. Ярышлардан җиңүләр белән кайталар. Районыбызда да спорт ярышлары еш уза. Күптән түгел яңа төр бәйге Аргамак ат спорты комплексы кубогына конкурс ярышлары узды. Беренче тапкыр оештырылса да, ярышларда катнашучылар да, тамаша кылучылар да байтак иде. Конкурс ярышында барлыгы 14 ат катнашты. Ярыш 8 маршрут буенча узды. Мөслимдә мондый киңлектәге ярышлар беренче мәртәбә үткәрелде. Бәйгедә катнашкан барлык атлар да үзебезнең Аргамак ат комплексында тәрбияләнә. Райондашларыбыз белән бергә Түбән Кама, Яршаллы, Сочи, Мәскәү, Петербург, Воронеж шәһәре егет-кызлары да үзләрен шушы спорт төрендә сынап карый алды. Беренче тапкыр әлегә конкурс Буның максаты шушы спорт түрен популярлаштыру, үзебезнең Мөслимебезнең кешеләренә күрсәтү, аны яраттыру,
әлі мыңа хәтлігінде мұндай конкурс бойынша мұндай көлемдегі ярышлар болғаны жоқ еді. Һәм бұл Сабан тойда да бик матур күренеш болды инде, кешеләр яратты. Я приехала из города Воронеж. Меня зовут Татьяна Буларихина. Я занимаюсь лошадьми уже 2 года, но конкуром только 2 месяца. За этот короткий период я уже прыгнула 90 сантиметров. Здесь, конкретно в интенсиве, я уже проехала 2 раза на тренировку маршрут. И вот 3-й раз буду участвовать в соревнованиях. Жойдаклар атна 10 көн комплекста килеп шөгыльләнгән, конкурсның нечкәлекләрен өйрәнгән. Ярышларда 9 яшьтән алып 21 яшькә кадәр жойдаклар катнашты. Атта йөргән булдымы? Burada atның құлағына мüşürгә туры килде. Çünkü bir ot туры килде миңа. Ot башын иде менә шулай җиргә кадәр җитәргә ярый. Шуып төштем ат башына, құлағына Татарларның электән килгән инде иң яраткан атлар инде ул алар гомер буе шулар белән шөгыльләнгән. Мин үзем дә бик яратам атлар белән шөгыльләнергә, карарга һәм һәрвакыт шушында киләбез. Шул хәтлек искиткеч матур күренеш. Менә бүген дә бөтенебез җыелып килдек. Мөслимдә яңа спорт төренә җанрылды. Конкурс ярышларын Сабан туе кунаклары да яратып тамаша кылган иде. Ат спорты комплексы манежында конкурс һәм атның йөрү осталыгы буенча оештырылган ярышларны халыктан да алмый күзәтеп утырды. Конкурс нәтиҗәләре буенча беренче урынны Ярчалыдан килгән 13 яшьлек Амалия Шафикова алды. Җиңүче Аргамак ат спорты комплексы кубогы мактау грамотасы белән бүләкләнде. Һәр катнашучыга ярыш истәлеге итеп затлы сувенирлар бирелде. Лилия Шаймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән саубуллашам. Алда сез иманыбызга кайтып тапшыруын карый аласыз. Бездән аерылмагыз.